Быйыл Татар КВН лигасына 25 яш тулды. Юбилей оңайынан біз барысында сезон схемасын, уен форматын һәм хәтта исемен дә үзгәрттек. Безнең максатыбыз Татар КВНнан уңышлы телевизион продукт ясау. Без Татарстан Республикасының һәр районында булып кайттык. Актаныштан алып Шүпрәлегә кадәр иң көчле шаяртучыларны эзләдек. Һәм аларны Казанга Әйдә Шаярт яңа юмористик проектының зур фестиваленә алып килдек. Каршы алыгыз! Хәерле кич. Сәлам Татарстан, сәлам Казан һәм барлык шәһәрләр. Бу Татар КВН Әйдә Шаярт лигасы зур фестиваль. Безгә 25 ел, дуслар. Җавит абый, сезнең белән яшьтәш икән Татар КВН лигасы. Сезгә 25 яшь диделәр безгә. Рәхмәт, яшәрттегез. Миңа әле 25 тулмады. Мин һаман да яшь, һаман да шаян. Без Татарстанның һәрбер районында, һәрбер шәһәрендә Татар КВН лигасының мәктәбен һәм уенын үткәрдек. Һәм инде бүген монда җиңүчеләр, яхшыларның яхшылары, иң көчле командалар каршы алабыз. Зур фестивальның икенче өлешендә катнашалар. Лениногорск шәһәре 5.02. Лаеш районы татар яшьләре. Баулы шәһәреннән Токмаш КВН командасы килде. Токмаш. Чистай шәһәре. Авыл кызлары. Сарман җыелма КВН командасы. Сарман. Шүпрәле районыннан Шүпрәле мишәрләре килде. Һәм инде Зәй районы авыл кабартмалары. Шаяртучылар бигрәк нык әзерләнделәр. Һәрбер команда икенче этапка чыгарга тели. Анда чыгыр өчен аларга 5 елмая торган смайлик куярга кирәк. Жюри әгъзалары, күрсәтегез әле нинди смайликлар. Менә шундый елмая торган һәм махсус смайликлар. Смайликларның берсе генә моңсу булса, команда ишек алдына эләгә. Һәм инде аның алдагы тормышын зур фестивальнең 3нче өлеше ахырында беләчәкбез. Кемнәр моны хәл итәсе? Безнең жюри әгъзалары каршы алабыз. Бөтен дөнья татар яшьләре аны белә, чөнки ул Тәбриз Яруллин. Бөтен дөнья өлкән татарлары аны белә, чөнки ул Җавит Шакиров. Киләсе жюри әгъзасын 4 генә татар белә. Туктагыз әле, алай түгел. Аны беләләр, чөнки ул үзе 4 татар КВН командасыннан югары лиганың вице-чемпионы Ришат Гыймалдинов. Татар малайны барыгыз да беләсез, чөнки сез аның дуслары, матурлары. Ренат Галиәхметов.
Арша егеті, Татар радиосы баш müharriri iş, Ayvaz Sadırov iş, қаршы алыңыз. Біздің шаяртушылар бигрәк нык әзірләнділер. Һәрбір команда икенче этапка шығырға тілей. Анда шығыр үшін аңа 5 елмая тұрған смайлик керек. Әлбәттә инде. Һәм инде сіздің шығышығызны қазір қорап кетеміз. Командалар, біздің традиция бойынша біз булдырабыз. Һәм инде командаларны ұзатабыз сәхнә артына. Командалар әзір, жюри ағзалары әзір, тамашашы әзір ме? Алайса, башлап жібәрәбіз. Һәм инде біздің бірінші команда әзірләнә. Мен ұйыштырушылар турында оқып кетем. Әйдә Шаярт ШТК Татар лигасының ұйыштырушылары. Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы. Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Татарстан Республикасының Шаяннар һәм тапкырлар оешмасы һәм Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Бик зур рәхмәт ярдәм өчен. Башлап җибәрәбез. Лениногорск. 5 пычмак 02. Киттек. Сәлам, ничектер куркыныч булып китте. Мин бүтән штрафларны түләдем. Кайфләрегез ничек? Кыздырга әзерме сәхнәдә? Әйе! Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне без шәһәребезнең мэры Рагат Гөлякзамовичка һәм Лениногорск шәһәренең 11-нче гимназиясының директоры Флёр Рахимовнага белдерәбез. Әфәрин, әйдәгез, кыздырыгыз, алга, уңышлар сезгә. Каршы алабыз. Bir, iki, solga! İsənmisiz, sizin qarşınızda Лениногорск şəhərinin 5 pışmak 02 komandası. Күп кеше белми, Лениногорск ул шәһәрме, авылмы, яки Бауман урамында булган бер кибетме? Шунлыкта ул шәһәр типындагы авыл. Беләсез килсә, без полиция сыйныфыннан. Безнең сыйныфның бер уңайлыгы бар. Җыелыштан соң әтидән безгә котеләкми, чөнки без законнарны беләбез. Безнең сыйныфта гына сугышырга өйрәтәләр. Ул программа буенча түгел дә инде, салган физрукның теләге. Тик безнең сыйныфта гына пычмакка бастырмыйлар, 15 суткага ябалар. Борчылмагыз, сезнең юмор хиссегез безнең клубыбызда, чөнки начар мәзәкләр кулга алынган. Су анасы батып үлгән. Берәү калган икән әле. Башлыйбыз. Киттек! Полиция хезмәткәрләре кара картаны чапканда теләгән транспорт куллана ала. Лениногорскта булган бер хәл. Бабай, шаптыратыңы. Кара китә бит инде китә. Кызым, борчылма, ул минем күрше. Һәр әти-әни баланың беренче сүзләрен бик көтеп ала. Идә булган бер хәл. Әтисе, кара әле. Безнең балабызның беренче сүзе нинди булыр икән? Нинди сорау инде бу? Әти була? Юк, әни була. Әти. Әни. Әти. Әни. Әти була. Күрше. Нәрсә? Әти диде ул, әти диде. Безнең белән генә мондый хәл була ала. Коткарыгыз, кем булса да коткарыгыз. Сине бер кем дә ишетмәй. Ох, шуканчык. Көпә-көндез урам уртасында. Кем шулай эшли инде? Кем шунда кыска юбка киеп йөрөй?
2 qaşıq politsiya xizmətkərləri. Siz kulga alınasız. Неге? Минем yürekni uğurlaganға. Сен келдің-мі? Әйе. Сенің янында менің ерек дүп-дүп ите. Минеке уи ите. Менің мәхәббәтім след сериалы шикелле. Нишек ул? Ул мәңгелеккә. Син кыпызлыгы бомж шикелле. Неге? Синең яныңда тыным кысыла. Бәгырем, обыщи мине. Сен білесің нәрсе мен яратам. Бұл нәрсе? Бәлекей наручниклар. Сен шундай романтик. Подполковник романтик. Qədərli jüri əgzələri, bizgə nəşər bal qoymağız. Чөнки киләчәктә нәрсә булганын берсе дә белми. Бүгін сіз бізге, иртә біз сізге. Хей! Кышлар, Лениногорск 5-5-02. Жюри әгъзалары бу чыгышны ничек бәялисез? Ренат беренче тапкыр елмая торган смайлик күтәрде. Ришат Моңсу. Тәбрис елмая. Җавит абый уйлап утыра. Ойваз. Юк. Ойваздагы Моңсу смайлик. Җавит абый елмая, әлбәттә, 2 Моңсу смайл булды. Кызлар, егетләр. Әйдәгез, тыңлап китик. Ойваз. Аңлатырга кирәк инде. Yok sizde yok. Yigitler kızlar korkuttular. Şuna göre büyük uzak oylandı. Mında min gene tuğlik ihtibar etken olsanız barınık jüri əğzələr büyük uzak oyladı, değil mi? Min əli yaş kişi. Cavit abi uzak oyladı da tığı min deytizden dey. Barı pensiyaya gitəşəkmiş ona göre. Meğen nersen koysandır mümkün tügülüydü. Min indi üzümünün üstüme cevaplık alıp əligi Moңсу Смайлик'na koydum. Nik degende Yok, mında formada turgan yigitlerge, kızlarga cevapını da ulşap aşırga kerek. Şoyarırga, üstlerge әлі жерлік бар. Айваз, bu xəyirli irtə Avstraliya topşırığı tügüləydi, yımqıqla. Жерлік бар, айтам бит, әлі шоярырга, өзлерінің шоярулары üstünde işlerge була, деп ойлайм. Әфәрин командаға бик зур рәхмәт, алқышлар, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Ярый, безнең икенче өлеш менә булай торып башланып китте. Әйме, Моңсу Смайликлары белән дәвам итәбез. Лаеш районыннан команда килде. Татар яшьләре каршы алабыз. Рәхмәтебезне әлбәттә беренче чиратта Әйдә Шаярт командасына, аннары соң районыбыз башлыгы Михаил Павлович Афанасьевка, мәдәният бүлеге җитәкчесе Илнур Зуфаровичка һәм инде әлбәттә иң зур рәхмәтләребез безнең гаиләләребезгә. Ярый, әфәрин, әйдәгез, кыздырыгыз, уңышлар сезгә, алга сәхнәгә. Татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз, эки шәфләре, татар яшьләре, алга. Qaynar сәлам сезгә, дуслар. Лаеш районы яшьләреннән, Миндәй сылу кыздан, һәм интекә егеттән. Шәфләре, татар яшьләре, алга барабыз. Исәнмесез? Сен нәрсә ландыш? Ник балаңны алып килдең? Без бит КВНда. Соң калдырга урын булмады килде инде. Ярар, миниатюраларны әйтеп торыр. Шәфләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Исәнмесез, минем исемем Азалия. Әти мине яратып кына 450 меңем дип кенә әйтте. Лаеш пляжында. Пәрәмәш, үзем кебек гүбердәп
Кызыл тетрациклит. Тимер жиһазлар, шардуганнар, шәчәкләр. Шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз, эки шәпләре. Трассада төрле хәлләр була. Исәнмесез, менә сезнең пицца сездән 1000 сум. Сәмесез. Пицца 500 сум тора бит. Плюс доставка 1000 сум. 500 сумга сөйләшеп булмый инде алайса. Юк инде, 1000 дигәч 1000. Так. Сез реминегез эләкмәгән. Ярар, 500 сум. Аптечкагыз бармы? Мәгез сезгә пицца бүләккә. Шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз, эки шәпләре, татар яшьләре. Беренче татар ужастига. Кайдасың синең ханың? 7 ел мишәр хатыны менән торып, бөтен канымны эчеп бетерде ул мине. Ә менә синдә кан точно булырга тиеш. Әни, син бу бит безнең әти түгел. Эй, кызым, син бер дә дөрес аңламадың. Бу бит бары тик миниатюра гына КВНда. Теге көнне әти куйганмы? Кем белән? Бер көнне күрше апа белән. Шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз, эки шәпләре. Сезнең каршыгызда Лаеш айны татар яшьләре КВН командасы иде. Рәхмәт. Шәпләре, татар яшьләре, алга Лаеш районы алкышлар командага. Һәм инде жюри әгъзалары. Сезнең билгегез нинди смайлар? Елмая торган смайлар, 3000 су смайл. Эләкте бит сезгә Лаеш районы. Барбер алкышлыйбыз безнең команданы. Җавит абый, берәр әйтер сүзегез бармы? Мин инде беренче тапкыр 1000 су смайлы куям. Әмма ләкин менә бу эш белән шөгыльләнү өчен бары тик афәрин дип кенә әйтәсем килә. Бер нәрсә җитеп бетми. Менә мәзәкнең юморны кыска, аңлашыла торган һәм менә күңелле кәефне күтәрә торган, күлдерә торган. Һәм монда шәк кына эшләнеп бетмәгән моментлар бар. Инде менә бәләкәчнең дә КВНда катнашуы бик шатлыклы күрер. Шуңа күрә мин сезгә уңышлар телим. Киләчәктә шомартып, яхшылап, матурлап, бизәкләп, Алла биргән булса, яхшы менә барыбыз тарафыннан да смайлик алырсыз, Алла биргән булса. Егетләр, шулаймы? Бик зур рәхмәт. Лаеш районы инде безнең ишек алдына чыгып тора. Без дәвам итәбез, кадерле дуслар. Киләсе команда Шистай шәһәреннән каршы алабыз. Авыл кызлары командасы. Ничек сез? Әзерме? Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәт әйтергә без телибез редакторларга. Әйе. Чөнки алар безнең белән эшләделәр. Бу бик күңелле булды. Молодец. Афәрин. Давайте, девчонки, удачи, уңышлар сәхнәгә. Исәмесез, дуслар. Эй, син нишлисең? Чё, все репетировали. Я лежу, ты что-то болтаешь. Мин грәмәсем, без бит репетиция түгел, бассале. Исәмесез, дуслар, без Чистайдан авыл кызлары. Без бөтен район белән җылдык, уйладык, кемгә КВНга барырга. Татарлар уразада бармыйбыз диделәр. Крәшеннәр бәйрәмнәргә әзерләнер, вакытлары юк. Аларда гел ниндидер бәйрәм. Мишәрләр монда акча кирәклеген белделәр, бармаска булдылар. Менә хәзер без килдек, урыс кызлары. Ярар, таныш булыгыз. Наташа, Вика, һәм мин, Анжела. Я пошла. Кая киттең? Я вас не понимаю. Туктале, урынына бас. Я мин сине шешенә йолкыйм. Я, конечно, ничего не поняла, но мне пипец как страшно.
Хәзер мен сені өзім әретем. Татар тілінде ең кереклі сөзлер. Тыңла һәм кабатла. Че? Повторяй за мной. Ага. Әйе. Юк. Никах. Никах? Бәлмим, бәрге кереге шығар. Болды, сен әзір. Кызлар, әйдәгіз, миниатюра көрсетеміз. Шестой кибетінде. Здравствуйте. Так, миңа лимонад, конфет, һәм клиндер. Что? Клиндер. Чай? Нинди чай, менә клиндер керек. Ашылар. Машина? Какая машина? Женщина, мы в продуктовом магазине. Нинди машина, сен өзем машина. Клиндер, менә, түгерек. Уртасында тишек. Аңладыңмы? Аңладыңмы? Мингерәүмәсин! Махрубеке, иди сюда. Что она говорит? Мен сізге айтам енді. Мені клиндер керек. Міне, түгерек, ортасында тишек. Что она сказала? Я ничего не понимаю. Я узбечка. Ой, ну иди тогда. Уф, нишек сізге аңлатырға енді. Бірге сәсәп көрсетем. Міне, түгерек, ортасында тишек. Женщина, я не понимаю, что вам нужно. Ну, возьмите сушки по акции, а? Держите. Мене бит, клиндер. Сушки. Kızlar, biz по-любому жеңечекбіз. Ничек. Мен бит армрестлинг бойынша Татарстанда юниорлар арасында беренші. Bu bit armrestling түгел. Кара. Сенсей. Жәбет әбей, сіздің көрерге бек шат. Тағын сен. Мен сіңа бүтін күзіме көрінме дедім ме? Дедім. Шешім деп әйттім ме? Әйттім. Қазір өпкілі ме? Жете, Анжела, жете. Мұнда келгенде біз татар тілін білмейдік. 6 күнде үйрендік. Юк. Татар егетлерін табырға гына қалды. Никах. Мәне әферин, Виктория, әферин! Әфәрин қызларға қышлы. Жюри ағзаларым, бұл шығышқа нинди нәтиже қоясыз? Еламая тұрған смайлар, әйе! Бірінші команда, тұқтағыз, кетмегіз, қызлар, кетмегіз. Әдегіз, тыңлайбыз матур сөздер. Жауи табы. Міне қызлар зор етіп рахмет. Шыннан да ұрыс қызлары ма? Әйе, шыннан. Шип-шистый орыс қызлары. Yok, nikah da. Şundan da benim olsun için zor etip rahmet. Alkışlama alayım. Sizin istemeniz düşük buldu. Анжела. Angela, zor etip rahmet. Sen beni utirdin bugün. Şıklayalma bindi. Javit abi, seni түгел meni o'tirdi o. Seni o'pib ketdi mang'ayingdan. Mana xotin qizlar ya o'pib o'tiray, ya so'g'ib o'tiray endi. Aferin. Әфәрин, рахмет қызлар. Men hozir gina angladim. O'lgan kishining gina mang'ayindan o'palar bit. Bu qora юмор Татар радиосынан. Біздің мәгълүмати партнерлар Татар радиосы яхшы кайф бездән башлана 100.5 FM
духыннарында. Уян Татар, хайырлы ирте Австралия. Менә мондый кич, хотлайн, әбри хәбәрләре һәм башка тикет тапшыруларны Татар радиосында тыңлагыз. Татар информ.ру мәгълүмат агентлыгы, алкышлар. Һәм Ялкын журналы, Ялкын ул огонь, Ялкын киләчәкне яктырта. Давам итәбез. Әйдә Шаярт, Баулы шәһәре, Тукмаш КВ командасы. Киттек. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Беренче очракта рәхмәт әйтеп китәсе килә безнең редакторларыбызга, ул Фаил һәм Наил. Һәм Айдар Ансаровичка безнең җитәкчебезгә, һәм инде әти-әниләребезгә шулай еракка җибәргәнгә безне. Ярый, кызлар, әфәрин, әйдәгез, кыздырыгыз, алга, сәхнәгә. Маршал, Казан, без әзер! Корали тагын сүзләрен оныткан. Калышма, дустым! Киттек! Бергә уйныйбыз, бергә җырлыйбыз. Килдек Баулыдан, Тукмаш нурыннан. Без йомшак кызлар, олы талантлар. Килдек без монда, әйдә Шаярттан. Хәзер әйдәгез инде башлыйк. Алга! Авылда булган хәл. Кем бу? Аха, соляр кыйсы килә. Эш бармагы юк, тырнагы юк. Бу әти! Нинди әти? Гафу итсәң, я танымадым. Авыл кызы үзенә iPhone сатып алган. Менә, кызлар, карагыз, үземә iPhone сатып алдым. 2 айлык iPhone алган, ни хома коробкасыннан салдырмаган? Әйтмәде. Татарча аниме. Матурым, мин җа бүләк ясарга булдым. Нургали, мин шундый бәхетле. Сезне берәй бердә килеп чыкмаячак, мин бүләкне урлыйм. Нургали! Бушыма, мин аны хәзер тотам. Синдә берәй бердә килеп чыкмаячак, килеп чыгачак. Нургали, тимә аңа, ул синең абыең. Нургали, мин үләм, миңа кажется, мин не переживай, не переживай. Туган якка юл тотамын, туган як иң Җырлый белмәймен, ләкин минем күңелемдә Кадерле жюри, безне сезонга алмыйчы булмыйчын ки без сезнең белән менә дигән татар ашы булабыз. Үзегез карагыз, без Тукмаш. Ришат Ямалдинов, сез инде тавык, без сезнең КВН шибешләре. Җавид Шакиров, сез инде суган, чөнки сез үзегезнең мәзәкләрегезне сөйләгәндә кешеләр җылгый. Татар малае, сез тоз, чөнки сез бөтен җирдә. Бәрәңге ул безнең бүгенге зал. Карагыз, ничек беразналап утыралар алар. Карале, Айваз. Айваз күбрәк солянка ярата. Тукмаш командасы, рәхмәт. Җырлый белмәймен, ләкин минем күңелемдә Тукмаш КВН командасы, Баулы шәһәре, жюри әгъзалары, бу чыгышка нинди йомгак ясыйбыз? Так, Ренат елмая, Табрис елмая, Айваз һаман моңсу. Җавид абый елмая һәм Ришат. Мин билге куер алдыннан бер сүз әйтәсем килә. Әйдә. Шибешләрем бераз үсергә кирәк. Шуңа мин моңсу смайлик куям. Гафу итегез. Менә шулай булды, кызлар. Кайгырмагыз. 3нче өлеш ахырында без сезнең язмышыгызны тагын бер тапкыр уйлап карарбыз. Нишләргә. Һәм инде сез ишек алдына китәсез. Рәхмәт, кызлар. Рәхмәт, алкышлар.
Сарман, Жылма КВ командасы қаршы алабыз. Сарман, туған яғым. Ярый, кәйфләр ничек сезнең? Кыздырга әзерме? Әзер, әйбәт. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Район башлыгы Фәрит Мөнәвир улына белдерәбез, администрацияга белдерәбез, яшьләр эше бүлегенә белдерәбез, һәм инде әби бабайларга рәхмәтебезне әйтеп китәбез, оныкларны карап торган өчен. Ярый, әйдәгез, кыздырыгыз, алга сәхнәгә. Сарман районы. Ух! Xayrli kеш qozon! Sizning olda Sarmanның atqazanmagan мәңгі жиылмас командасы Марат, Sarmanның иң хөрмәтле кешесе, чөнки ул укытучы, командабызның иң хәерче кешесе, чөнки ул укытучы Николай. Туктайлы колы, безнең әйдә шаяртта әзрәк спортивныйраклар уйный. Вот. Җегетләр, безнең чыгыш 3 кенә секунд булачак. Нишләп инде тагын? Бу кесәне җыеп тора алмыйм бит. Менә ичмасам. Һәм дә инде безнең иң гүзәл шәхесебез Алина, ул безнең командага постель ашалыкты, чөнки ул Маратның хатыны. Һәм шушы состав белән без башлыйбыз. Сарман кибетендә булган хәл. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Сосискаларыбыз хәләл микән? Сосискаларыбыз хәләл, һәр көн мулла килеп тикшереп китә. Йомыркаларыгыз? Йомыркаларыбыз да хәләл, тавыкларыбыз туп-туры кыйблага карап салалар. Бу ни? Басама. Ай. Баса сала. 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 Доңгызныкы. Доңгызныкы. Менә доңгызда менә әйтер кисеп алыңа. Нәх шулай итеп киселеп алган. Менә ул доңгызның атасы да доңгыз, анасы да доңгыз булган. Күбрәк әйтәм әле, аның бабасы да доңгыз, әбисе дә доңгыз. Менә хәләл. Хәләл. Ай, бер 500 грамм менә. Сарманыбызның гөрләп торган паркларыбызның берсендә булган хәл. Сәлам. Исәнмесез? Ояласыңмы? Оялам. Ояласыңмы? Оялам. Ояласыңмы? Оялам дип битте. Жүлер. Нормально я. Егет, ояласыңмы? Хәзерге яшь гаиләләр балаларына дини исемнәр бирәләр. Һәм киләчәктә мәктәпләрдә шушындый класс очратырга мөмкин. Исәмсез балалар? Исәмсез. Барыгыз да килдегез микән? Барлап китик әле. Ислам мондамы? Монда. Иншалла. Монда. Муса килдеме соң? Муса бүген килмәде. Аллага шөкер. Мин монда. Классыбызга яңа укучы киләчәк. Исеме Илнар. Нәрсә көләсез? Илнар, субханалла, машалла ебеш ул. Ахмаклар бирмен бит сезгә. Сарман җыелма командасы, жюри әгъзалары, сезгә карыйбыз. Нинди смайликлар куярсыз бу юлы? Ришат елмая, Татар малай елмая, Тәбриз. Айвас, менә шулаймы? Уразада кальян ярамый. 3 смайл моңсу егетләр, кызлар. Менә шулай булды инде. Туктагыз, әйдәгез. Тыңлап китик. Җегетләр, кызлар үпкәләмәгез. Менә шундый бик матур башланды. Яхшы, рәхәт. Но азагында тәмамлый белмәдегез. Әзгенә генә әзерлек җитеп бетмәгән. Менә күңелле итеп башында кебек тәмамласагыз, менә барыбыз да елмаеп торалар. Сезнең дә кәеф төшмәде. Ярый, аңладык, егетләр. Ишек алдына дәвам итәбез. Безнең киләсе команда Шүпрәле районыннан. Ничек кәефләр, яндырырга, манчырга әзерме? Әйе, әзер. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтебезне белдерергә без кели Шөпрәле
район башлыгына Марат Ринат Гафаровка, район Мәдәният йорты Шарафутдинов Руслан Данишка, ул безнең директорыбыз була инде ул. Һәм безнең начальнигыбызга Зульфат Филаретовичка. Ярый, әфәрин егетләр, әйдәгез, яндырыгыз, кыздырыгыз, алга сәхнәгә. Воу! Шүпрәле мишәрләре каршы алабыз. Хәерле кич, хөрмәтле туганнар, сезнең каршыгызда Шөпрәле мишәрләре. Ярый, ба! Чу, ашыкма. Беренче танышып китик. Бу Илназ, Мишәрский комбы. Ничек инде? Ничек булсын? Әтәсе депутат, Әйе. бабасы еврей, Әйе. үзе мишәр. Ярар. Бусы безнең Нияз, Мишәрский фокусник. Ничек була инде ул? Ничек булсын? Әгәр дә бер йомка салса, бер айга югала. Ярар, хөрмәтле тамашачылар, менә шул кызык нотада башлап җибәрик. Biz hazır. Яра. Поставханада. Телефон итеп бир инде. Бастаханада булган хәл. Кая бара? Мен бит сорарга гына. Мында сораучылар күп булды инде балакайым. Барсында җартында китап барды. Фирүзә! Фирүзә ди! Мен терапевтка шират алыйм әле. Син карап тор, яме? Ярар. Biz hazır. Мен бит сезнең өчен түгел, үзем өчен. Кыз егеттен әтисе белән таныштыра. Нәрсә? Минем кызымны яратасыңмы? Уважаю. Күпме йөкле инде? 6 ай. Күпмeye yerisiz. 1 ай. Кара кызаны, туйга хәтле, нини? Тырышырбыз. Син минем кызым өчен кеше үтерергә ризамы? Жыкларга ятсын инде. Кызым партиясәле. Татан, бар. Егет. Куац дейм, куац, мен де оның анасынан куац алмадым. Нәрсе болды? Анасы уянды! Хөрмәтле жюри әгъзалары, безнең Шөпрәлдә борынгыдан килгән бер гореф-гадәт бар. Кунакка килсәк, буш күл белән кайтып китсәк, безнең йөрәк яна. Шуңа күрә цәцәкле чайниктан чайы бездән, Өстәл әзерләү сездән. Рәхмәт! Шөпрәле районы. Шөпрәле мишәрләре алкышлар бирик әле. Тагын бер тапкырны иттереп. Жюри әгъзалары, сезгә карыйбыз. Нинди смайлклар, елмаябыз. Һәм Егетләр, вот шуны әйтеп китәсем килә, мин беләсезме, яртылаш мишәр тоже. Признаюсь, шуна. И так, әләл сифетемдә мишәр, минем мишәрләрне бик яратам. Бишле сезгә. Алкышлар, егетләр, рәхмәт бик зур, афәрин. Рәхмәт. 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 Рә
Һәм инде безнең икенче өлешнең соңгы командасы. Ул да булса Зей районы авыл кабартмалары каршы алабыз. Ничек кәефләрегез? Яндырга әзерме сәхнәне? Без әзер яндырабыз. Кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Әлбәттә, без бу фестивальгә эләгүебез белән үзебезнең Зей районы башлыгы Каримов Разиф Галиевичка, Зей муниципаль районы мәдәният идарәсе җитәкчесе Ревина Светлана Юрьевнага һәм үзебезнең директорыбыз Фикрет Рафиковичка бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Әфәрен, әфәрен, кызлар бик матур. Әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Алга! Ух, хәзер нәрсәдер була. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Зей районының җыелма командасы Авыл кабартмалары. Хэштег авыл кабартмалары. Яшьләрдән калышмыйбыз. Инстаграмда утырабыз. Кирәк икән троллем, кирәк икән рофлем. Башлыйбызмы? Бра! Күз алдына китерегез, авылда бер әби үзенә ЖК телевизор сатып алган. Алла берсә яраткан киноларымны шул телевизордан гына карап утырам әле. Ахирәткәем, телевизор алган дип ишеттем. Каян ишетә торганнардыр инде. Хәзер көн сайын җыела башларлар. Диспансеризациядан кайтып киләм. Хирург аякка операция диде. Күз шибаксарга, флюорография РКБга. Сан ахирәткәем, бу бит инде диспансеризация түгел, утилизация булган. Ул галушыңны нәрсәгә дип култык астыңа кыстырып йөрисең? Кичәдә алыштырып киткәннәре ялан аяк кайттым. Бүген кино буламы? Була. Күршекәем сиңа күчтәнешкә кила ярым пряник алып килдем. Бәлки әле шәйләр дә куеп ишерттерсең. Расходланасың калмаган. Бер дә расход түгел, кибеткә кереп, синең исемгә яздырдым да алдым. Бәйт минем кесәгә расходы. Ул галушыңа синдә ник култык астыңа кыстырып йөрисең соң? Ишек төбендә бер галуш та юк. Жүгәрмени мин анда калдырырга. Соңга калмадыммы мин? Кичәдә урным бик җайсыз булды. Аягыңда тапышкан. Култык астыңда галушың нишләп йөрисең соң син? Үземнеке түгел ул, бабайныкы. Мин юкта өйдә генә утырсын дип алдым да чыктым да киттем әле. Шуңа күрә бабаң ялан аягына Мәрфугага йөгерә. Бу җәйге шелледә нишләп йөрисең син чаңгыга атланып? Соң моның чаңгысы куясың. Кая булсын әсфәлткә эш кылып беткәндер инде. Нинди чаңгы булсын? Скандинавский йөреш бу. Беләсегез килсә, әле мин фитнеска да йөрим. Пилатес, гранд-батман, планка. Моның кайсы кнопкасына басып туктатырга икән? Көлесез дә көлесез. Галимә бөтенләй пупыда утыра. Әстәгъфирулла. Нәрсә соң ул папа? Битрәш билмәненә утырган ул. Нинди битреш билмәне булсын? Пипес ул. Ахиретләрем, ул правильное питание, дөрес туклану. Шуңа күрә кич утырырга килгәндә дә кило ярым прянигеңне күтәреп килгәнең шул инде.
Кішіден күліп отырасыз, өзіңіз қабызмаған телевизорға қарап отырасыз. Қабызыңыз дейінде телевизорна. Кірушілер yok mu екен дейім? Кірәселері келсе де кіре алмайлар, мен ешікні беклеп кірдім. Қабызам. Sizning bilen leştik satıp oturup yaratkan kinon da bitken bit. Koydağına tursağız da, kimlergine bulsağız da, tuğan negizlerini kırıtmağız, bizden kibik ebilerini unutmağız. Gittik. Зәй районым ауыл қобартмалары командасы жюри ағзалары bu шығышқа нинди нәтиже ясыйсыз? Решат Елмая, Ренат Елмая, Жауит абый, тәбрис. Жауит абый Елмая, һәм инде Айваз әлбәттә шулай ук Елмая. Һәм ни өчен елмайганны аңлатып узыйм. Дөресен әйткәндә, менә шушы чыгышта халык мәхәббәтен яулаган командасыз. Менә чын күңелдән әлеге алкышлардан шуны аңладык. Шуңа күрә мин куйдым әлеге елмаюны. Һәм аңлатып узасым килә шуны. Сезнең юморга менә башында һәм ахырында булган контраст нигезе җитми. Менә сездән күбрәк башыннан ук безнең жюри ағзалары да күрәсен контраст көткәннәрдер. Һәм командабызның тулы бер ағзасы буларак мин дус кызым һәм Дөнья күрәм. Әгәр дә менә шушы образда, ләкин контрастлы рәвештә шаярсагыз, сезнең киләчәктә өметләрегез зурдан. Алда, әгәр дә узак алсак, алдагы чыгышларга шушындый киңәштә калам һәм шул уңыш китерер дип ышанам. Тәбрис. Нәрсә булды? Нәрсә булды? Депутатлык турында шаяртмадылармы? Ансы бер. Так, ярар. Икенчесе, юк, миңа бик шадалыш, айрыша менә алып баручы шундый лидер апа olan тавышы ниеп. Рәхмәт. Афәрин. Лидер апа. Ярар. Башланды шундый менә дәртле итеп. Тәмамланды ничектер шундый тигез итеп. Менә шул соңгы эмоцияга таянып шулай бәя бирдем. Кичерерсез. Аңлашылды, аңлашылды. Ренат. Мин дә бер-ике сүз кыстырыйм әле. Көлә торган смайлик куйгач, миңа сүз дә бирмисең, шуңа күрә бик нык ошады, әйме. Әниемнән килеп әйтәм, менә мондый батырлыкка зур көч кирәк, чөнки яшьләрчә күрсәтергә авыр булгандыр сезгә, чөнки алай куймыйбыз, былай әйтмибез дип әйме. Аннан соң ссылкаларыгызны җибәрсез Инстаграмга, язылырмы, яме? Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Все. Инстаграмда Булат бар сезнең. Решат, синең сүзең бармы? Мин киләчәктә апалар янына кунакка килгәч, өчпочмаклар белән бәлешләргә хис итеп смайлик куйдым менә шундый. Бик зур рәхмәт. Бик тәмле итеп пешерәләр дип уйлыйм. Апалар бик зур рәхмәт. Бик яхшы чыгыш булды. Шуннан да яшьләрчә шундый кызык иттереп, шаян иттереп бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, проектта катнашкан өчен сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт Решат, Җавит абый. Сездән дәгән берәр сүз. Мин менә бу ханымнар сәхнәгә чыккач та чыннан да менә авылша, матур, рәхәт, күңелле. Менә үзем дә сезнең янда кебек үземне хис иттем, авылдагы кебек. Шуңа күрә менә бу шөгыльлегезне бер качан да онытмагыз, югалтмагыз. Сез яшьләргә үрнәк. Әле монда чыкканнар яшьләр, әле сез шулардан калышмыйсыз. Әле бер смайлик, бу бер нәрсә түгел. Әле тигесендә, киләсендә Алла биргән булсаймы? Барыбыз да елмаеп тора торган смайлыклар куябыз. Инде сезгә уңышлар. Афарин. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт кызлар. Ишек алдында көтеп торыгыз. Дусларым, матурларым. Моның белән безнең икенче өлеш тамам. Һәм инде без сезнең белән тагын бер тапкыр күрешербез.
Безнең алда зур фестивальның 3-нче өлеше. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!